Ләйсән Әбиуллина. Миңа 7 яшь тула. Мин тиздән мәктәпкә барам. Мин җырларга, биергә, шигырь сөйләргә яратам. Театрларда уйнарга яратам. Буш вакытларымда мин китап укырга яратам. Хәзерге вакытта мин Дәвәнидә яшим. Кунакка кайттым. Дәвәни минем тора Чәчәкле авылында. Әйдәгез, мин сезгә җырлап күрсәтәм Чәчәкле авылы турында. Тау битләре чәчкә, урамнары яшел чирәм. Чәчәк җыеп җырлый, авылыма кайтып киләм. Чәчәкле минем чәчәклем, күгемгә күгәрчен. Саңна читтә яшәп, кемнәр бәхет күргән соң. Чәчәкле минем чәчәклем, күгемгә күгәрчен. Саңна читтә яшәп, кемнәр бәхет